Башкортостан Республикаһында халыкара яшь фольклорчылар мәктәбе оештырылды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияда Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостандың халык сәсәне, филология фәннәре докторы Розалия Солтангәрәева. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Розалия Сәфәндияровна, шулай итеп, яшь фольклорчылар мәктәбе эшләп килә республикала. Ул нинди максаттан оештырылгайны? Шөкер, быел икенче тапкыр үткәрелде. Беренче тапкыр 2019 елда Фатима Мустафина исемендәге мәктәп базаһында үткәйне һәм унда төп оештыручылар һәм башлангысты алып китүселәр кызганса каршы арабыздан иртә киткән Гөлнар Илдан кызы Юлдыбаева башлагайны. Уның менән Марат Анис улы Гилманов башланалар. Марат Анис улы ул вакытта аспирант ине. Быел уңышлы гына тамамлана аспирантураны һәм Гөлнар Юлдыбаева аспирантура бүлеген алып бара ине безнең Тарих тел әдәбият институтының фольклористика бүлегендә. Һәм инде оештыручылар буларак, унда мин үзем модератор буларак һәм гыйльми җитәкче дип игълан иткәс, унда шул ук безнең институттан әдәбият бүлегеннән филология фәннәре докторы Нәркәс Хыбетдинова катнашты һәм безнең институттың галимнәре катнашып, без яшь галимнәрне ул вакытта тыңланык. Менә ул беренче тапкыр 2019 елда булды һәм уның резолюциясына ярашлы был мәктәпте 2 елга бер тапкыр үткәрергә һәм тематикаһын һәр вакыт үзгәртергә дигән тәкъдим индерелгән. Һәм без шу концепцияны тоттык. Бик фәтуәле, бик тулы программа төзенек. Һәм унда 6 өлештән эшләнде ул. Беренче өлеше югары шәхесләрнең һәм учреждениеләрнең сәламләве, икенчесендә Әхмәт агай Сөләймановты һәм Гөлнар Юлдыбаевтың эшмәкәрлегенә, тормыштарына арналган ифләү бүлеге, өченчесендә яшьләрнең сыгыштары һәм дүртенчесендә өлкән билдәле галимнәрнең үзләренең концепциялары сыгыштары һәм фатихалары. Һәм 5нче бүлектә практик өлеш, ягъни төрле яктардан сәсәндәрнең, бездә сәсән тибез, Алтайда кайчы, Кадактарда җырау, Кыргызларда манасчы, бына ушуларды ялып итеп сыгыштарда эшләү. Күреп торагыз, нитиклем бик тулы программа. Зур программа сынлап та. Кемдер катнашты быелгы мәктәптә? Халыкара дигән статуслы бар шулай. Бер төрле үзебезнең Тарих тел әдәбият институтының эшләренә мөкиббән килгән кеше буларак шуны әйтә алам. Без алдынгылык күрһәттек, чөнки бөтен Рәсәйдә был төрки дөньяһында беренче тапкыр халыкара кимәлендә үтте. Фольклорчыларда халыкара кимәлдә яралып. Яшь фольклорчыларга арналган был форум һәм шул мәлдә Татарстанда ла үтә ине. Уларның республика кимәлендә үтте һәм нимә дип әйтә алам? Быелгы гомумән әлеге мәлдә тарих шул тиклем үзгәрә, кешелек караштары шул тиклем үзгәрә, трансформациялар нык күбәйде. Теге яки бул күренештәр генә түгел, кешенең үзенең аңы трансформациялана, кеше үзгәрә. Әмма дөньяла үзгәрмәй торган кыйммәттәр бар. Мәңгелек кыйммәттәр дип әйтәләр. Һәм уга яшьләрнең гыйльми игътибарын көчәйтү, уларга ниндидер стимул бирү, йөрәкләренә, акылдарына, күкрәкләренә яңа фатихалар халу, бына ошо безнең максатыбыз ине. Һәм бына әле бик күп килгән шундый уларның хоклану һәм рәхмәтләреннән килгән хаттарда шуны әйтә алабыз. Сынапта бик кәрәкле, бик отышлы, бик тә махсус ошо 21нче буаттың фәненә, фән торышына нык кәрәкле мәктәп. Шулай итеп, кемдер катнашты инде илдәрдә? Кыргызстандан филология фәннәре докторы, бик билдәле Манасы Бакчиев, үзе Манасы, үзе филология фәннәре докторы һәм Манассылар институтының директоры. Ул фатиха бирүсе буларак та катнашты һәм Манасты һөйләү буенча ла катнашты. Ул күренештә әлбиттә күрергә кирәк. Шулай ук Алтайдан Абаюкова, Кыргызстандан галимнәр сыгышганлар. Безнең яшьләргә килгәндә, безне ифрат куандыргандары
Мәскәүдә Ломоносов исемендәге университетта безнең магистрантыбыз укый. Ул безнең институттыкы түгел, хәзер Ломоносов институттыкы, әмма безнең тәрбияләнүче Мифтахиддин Акмулла исемендәге институттан сыккан һәм минең Сәсән мәктәбенә йөрегән кеше ул. Тухватуллин Ислам. Урал Батыр эпосында хакимиятлек һәм идара итүнең формаларын тикшереп сыгыш яһаны. Инсаф Хужабергенов, шулай ук яшь аспирантыбыз безнең тарих тел әдәбият институтының Байык Сәсән һәм уның иҗадына арналган сыгышны яһаны. Шуннан һуң Кыргызстандан, Алтайдан лингвофольклористика, нимә ул һәм ушуга таянып нинди хезмәттәр язырга мөмкин дигән концепциялар менән сыгыш яһанылар. Бул инде үз урынында яшь галимдарга шундай ниндидер ярдәм шулай. Һәм үземә калһа, мин Нәркәс Хабуддинова менән алып барусы буларак та шуны әйтә алам, алмашлап алып барганда ла һәрбер сыгышка без Ихлас Фатиха, Ихлас йылы һүз әйттек. Без уларны критиковать итмәйбез трибунала, кеше алдында. Иң кәрәкле фатихаларда әйттек. Менә мин үзем хәзер инде 40 ел буе фольклорга хезмәт итүче буларак шуны әйтә алам. 21нче буат нык яңа караш талап итә фольклор. Асынапта 21нче буат ул инде ханлы дәвер дибез, ханлы буат дибез, зур технологиялар заманы. Менә ошо дәвердә фольклор үзенең урынын таптымы? Беләһегезме, ысынлап та тапты һәм таба. Мәсәлән, без үзебезнең фольклористика бүлегеннән кызлар Гөлнур Хусаинова, Юлдыбаева, Хакимянова, без еш йөрөйнек экспедицияләргә шулай ук һәм конференцияларга. Хәзер бөтәһенә барып та булмай, гомумән барып булмай. Хәзер инде аралашу онлайн форматка күчте. Икенче ягы бар, без күп конференцияларда сыгыш яһай алабыз. Чөнки Zoom шуга шу даирәне арттырды. Һәм бына ошо мөмкинчелек ысынлап та үзенә күрә бер ыңгай бирде. Тагы бер нәмәне әйтәм, фәкать безнең институтта бына конференцияларның адагында хәзер бик модный күренеш дип әйтәм икән, кәрәкле күренеш, конференцияларның адагында һәр вакыт практик күренеш. Әгәр дә ул эпоска арнала икән, эпослар сыгыш яһай, эпос башкаручылар. Йырдарга икән, йыр башкаручылар. Русмы, удмурт, башкортмы, башкалары. Безнең институтта беренче тапкыр шундый форматта үтте һәм безгә Алтай кайсылары, башкортлар да катнашуы, ошо зур мөмкинчелек түгелмени? Мөмкинчелек асты. Сынапта бына бул практик өлеш, ул тагыла нинди тәҗрибәләрне арттырырга мөмкинлек бирә? Бик матур һорау. Мирас Үзәнбаев безнең бик өметле сәсәнебез. Мин уны кыскырып та әйтә алмай, ярамай да ул, уның үзенең тыюлары бар. Тик изге теләктә генә торам ошо балаларга. Үземдекеләрдән сыгарып өлгереп булманы, чөнки уларга Zoom-га мөмкинчелек булманы. Әмма улар Алтайда беренче урын алып кайттылар, мин шуны әйтә алам. Мираска нимәләр әйттек? Ана шул тагыла башкорт халык иҗады китапларын өйрәнү, ноталарын өйрәнү, халыктан булган көйләргә аутентик рәвештә башкару үзенчәлеген арттыру. Кайдан табай микән көй тиюгә кирәкмәй. Башкорт эпос көйләрен безнең мәшһүр галимебез Риф Сөләйманов бик күпләп сыгарды. Унан башка безнең сәнгать институтында бик матур фонд ята. Ушунда Коңырбуга, Караюрга, Заятүләк Хәүхәлуның көйләре ята. Мирас инде Заятүләк Хәүхәлу көйенә башкарды, думбра менән башкарды һәм әлбәттә бик матур тәэсиратлар калдырды. Һәм ошо бына өйрәнү буенча без уларга әлбәттә тәҗрибә бирәбез, фатихалар бирәбез. Юлдарын асабыз үзебезчә. Ул бик игътибар белән тыңлап утырды бит. Менә әйттегез, сәнгать институтында бик зур архив хаклана дигез. Шулай ук тел, тарих һәм әдәбият институтында архивы бай гына. Улар өйрәнеләме? Яшьтәр тарафыннан, яшь галимдар тарафынан. Безгә әлхәмдүлилләһ, ошо яшь сәсәндәр мәктәбенең турасында һөйләшү башлангаста ук безнең директорыбыз Зөһрә Йыһанур кызы Рахматуллина киң карашлы, масштаблы фикер ияһе шәхес. Әйтү менән шунда ук был яшь сәсәндәр мәктәбен институттың программаһына индерергә кирәк. Тибүк әйтеп куйды. Ягъни без фольклорчылар бүлеге һәм әдәбиятчылар бүлеге белән эшләнгән эш хәзер үзенең статусында институтта күтәрәсәк. Һәм шунда ук уның да фикере, безнең фондыбызда хакланган бик күптәнге
Инде хәзер хатта реконструкциялау бик авыр буласак валикларга ул нык игътибар итте. Шунда ук һәм үзенең игътибарын юнәлтте, үзенең фикерләрен әйтте. Ягъни яхшырту, халыкка кайтару яһәтеннән. Исламда да улар тулгынча әле өйрәнелмәгән бик кызыклы фикерләр яңгырап тора. Өйрәнү мөһим. Әйе. Ул вакытта менә әле безнең видео, аудио мөмкинлекләр булмаган мәлдә, менә безнең фольклорчыларыбыз Сөләйманов, Киреев, Харисов, Зарипов, Сагитов, Надыршина вакыттарында язып алынган, улар бит алпамышалар ул вакытта рәхәтләнеп әйткән халык башкорт. Шул хәтле көчле генетик хәтере алпамышаларда көйләп әйткәннәр. Бына был байлыкка безгә игътибарлы булу кирәк. Әйе, игътибарлы һәм халыкка кайтару. Розалия Әсфәндияровна, фольклор 21 буаттала үз урынын тапты тиек. Тинек һәм бына күптән түгел республикала тагы бер фольклор байрамы үтеп китте һәм уга игътибар итмәү мөмкин түгел. Нардуган, кышкы Нардуган. Бу байрамның әһәмияте һәм ошо уңайдан, ошо байрам уңайнан үтеп китһәле, теләктәр геләген. Изге теләктәр әйтү, өйдән өйгә йөрү, менә бездә әйсәләү булган. Урысларда колядование дип әйтәләр. Улар бер үк мәлдә баралар. Булган гына түгел, ул бүген дә хакланган төбәкләрдә. Һәм әлбәттә иң изге теләктәр. Борсылмаска, бошынмаска, күңелде янди тазартырга. Ер шары хәзер нык күсәрендә нык әйләнә башланы. Һәм кешеләр тик томалга, стресска инә башланылар. Акты каранан айыру, һидгерлек, кешелеклелек, бер-береңә яхшылык, якты һүз әйтү бик самаланды. Бына ошуларны без ситкә куеп, бигрәк тә башкортлар, Уралда яшәгән башкорт халкы бик көчле халык, энергетикаһы көчле халык. Бер-беребезгә яхшы мөнәсәбәттә булу, яхшы теләктәр әйтү. Ак ризыктан безне Аллаһ Тәгалә айырмаһын. Өстәлләребез тулы булһын, кадандарыбыз тулы булһын, карыныбыз тук булһын, күңел карыныбыз ас булһын. Мин буны гыйлемгә ынтылу, белемгә ынтылу, яхшылык эшләргә ынтылуга арнайы әйтәм. Чөнки менә яшь фольклорчылар мәктәбенең темаһы шул ук эпоста өйрәнү һәм сәсәнлеккә арналган икән. Әхмәт агай Сөләймановтың мәшһүр галимебезгә һәм Гөлнар Юлдыбайга арналган икән. Бына ошо без галимдар дөньялда без эпосыбызга күбрәк игътибар кирәк дип. Эпостан итеп әйтелә Урал батыр. Күккә лә асыр яхшылык, һавага ла атмас яхшылык, телдән дә төшмәс яхшылык. Үзеңә лә, кешегә лә мәңге йыйыр аш булыр, мәңге йыйыр аш булыр. Яхшылык, яктылык, матурлык таратучылар булайык. Яхшылык булһын атыбыз сынап та. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә Башҡортостандың халыҡ сәсәне, филология фәндәре докторы Розалия Солтангәрәйевә менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.